1959 елда Минтимир Шәймиев юллама буенча Мөслим РТСына эшкә килә. Хезмәт юлын инженер булып башлый. Эшчән, үзенә дә башкаларга да таләпчән егет 2-3 ел эчендә баш инженер дәрәҗәсенә күтәрелә. Мөслим Туганяк музеенда, менә шушы Совет чоры залында без шундый махсус стенд булдырдык. Бу инде безнең Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимир Шәрипович Шәймиевкә багышланган. Ул чорда инде МТС, яңадан соң РТС, сельхозтехника оешмасында ул эшләп китә, ләкин инде менә инженер вазифаларын гына башкармый. Кайсы тармакта гына эшләсә дә, ул менә ниндер яңалык кертергә тырыша. Һәм инде аны хуплап алалар, күтәреп алалар. Бу инде менә алга ниндер этәргеч булып тора. Мөслим РТСына производственный практикага кайттым. Шунда ул мине 4 колхозга участковый механик итеп киргизде. Калинин исемендәге колхоз, Авангард колхозы, һәм Тавида, һәм Тукай дигән колхозлар. Минтимир Шәрипович кайту белән эшкә чыгырга кирәк. Колхозларның машина тракторын төзеп тотуга бөтен кешене куеп эшли башлады. Бик күп яңалыклар кертте. Безнең машина тракторларны, комбайннарны ремонтларга станоклар җитешмәде. Бигрәк тә фрезерный станок юк иде. Минтимир Шәрипович үзенең тырышлыгы белән шушы фрезерный станокны Мөслим РТСына кайтарды. Һәм инде бу станок безнең районда бик күп проблемаларны решетергә ярдәм итте. Мөслимне сельхозтехникасы тарихка кирип калды. Инде монда беренче президентның беренче мәртәбә эшли башлаган урыны булып. Элеккеге сельхозтехника оешмасы урынында бүген Агромастер компаниясе эшли. Минтимир Шәймиев эшләгән станок бүген дә кадерле истәлек булып саклана. Минтимир Шәрипович белән язып, прямой заводка язып, фрезерный станок кайтарды бу. Рәхмәт өчен зур җавап токарный станок кайтардык. Фрезерны кайтардылар, дилетинде головкасы, накладной головкасы юк. Onlar башка эшләмим ди бу. Мен әйтәм, юк. Тагын алары кабат заводка язып кайтардык. Шуннан бери шул станоклар хәзердә эшли. Минтимир Шәймиев Мөслимдә эшләгән елларда авыл хуҗалыгы үсешенә зур өлеш кертте. Эшкә сәләтле, һәркем белән уртак тел табып, яхшы мөгамәләдә эшләүче, уйлап табу сәләтенә ия яшь белгечне Мөслимнән Минзәлә районында ремонт техника станциясенә җитәкче итеп күчерәләр. Еллар үткәч, президент буларак та мөслимлеләр Минтимир Шәймиевтың ярдәмен күп тоя. Хәзерге көндә безнең президентыбыз булып үсте. Минтимир, без Тимур гына дип йөртәбез. Менә шуны гына Сез ход бирмәгән булсак, әле монда нәрсә буласын белгән булып булмаган. Минтимир Шәрипович белән аның җитәкчелегендә миңа бик күп еллар бергә эшләргә туры килде. Ул мелиорация министры вакытта мин 6 ел Карамалы авылында ПМК-13 җитәкче булдым. Ул елларда мелиорация системасының тиккә күтәрелү еллары булды. Минтимир Шәриповичның искиткеч зур оештыру сәләте Татарстанда мелиорация системасын шундый биекләргә күтәрде. Ил өчен бик авыр булган 90-нчы елларда ул Татарстан Республикасы президенты булды. Мин 7 ел аның җитәкчелегендә Мөслим районы хакимияте башлыгы булып эшләдем. Шундый чорда Минтимир Шәриповичның зирәклеге, искиткеч зур оештыру сәләте булмаса, Татарстан бүгенге көндә мондый дәрәҗәгә күтәрелә алмас иде. Минтимир Шәймиев ярдәме белән Мөслим районындагы йортларның 99%-на газ кертелә. Барлык социаль мәдәни объектлар газ белән җылытуга күчерелә. Мөслимдәге зур төзелешләр дә Минтимир Шәрипович ярдәме белән башкарыла. Ул мелиорация министры булып эшләгән чорда районда буалар, сугарылу участоклар төзелә. Соңрак хастахана, политехника техникумы, Мөслим гимназиясе сафка баса. Беренче президентыбызның Мөслим белән бәйле матур истәлекләре күптер дип уйлыйбыз. Мөслимдә яшәгән чорда Минтимир Шәймиев район үзәгенең Фәиз Рәшитов урамында йорт төзи. Гомеренең Мөслим чорында Сәкинә ханым белән гаилә кора. Уллары Айрат та Мөслимдә дөньяга килә. 1998 елда biz Минтимир Шәриповичны тормыш иптәше Сәкинә ханым белән бергә Сабан туена чакырдык. Алар безнең чакыруны кабул итеп, Сабан туенында катнаштылар.
Müslümнің өзләре яшь чакта йөргән урамнарын урап, үзләре торган йортта булып, үзләренең истәлекләре белән уртаклаштылар. Беренче шестерияны бергә кырган Валитов Галиәскәр авый белән очрашуда. Яңа өйләнешкән Минтимер Шәрипович белән Сәкинә ханымны Казаннан ак пароход белән кайтып төшкәч, Чаллы пристанында каршы алып, мотоцикл белән Пушаша Мөслимгә алып кайткан Фаттах Дивар Мансурович белән очрашуда алар күңелендә мотор истәлекләр яңартты. Райондашларыбыз Минтимер Шәймиев белән бәйле истәлекләрен кадерле ядкар итеп саклый. Шулай булмый ни. Минтимер Шәймиев бит ул республикабызның беренче президенты. Юбилейгыз котлы мөбарәк булсын, Минтимер Шәрипович. Сәламәтлек һәм хәерле озын гомер телибез сезгә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.